Біреулер тормыш ағымында шайқалып yüzүне хуп күрә. Артык уйларга бирелмеш яшәүне дөрес саный. Икенче берәү мал туплый, гаилә кора. Андыйлар кешечә яшәүне матди кыйммәтләрдә күрә һәм инде шуңа нигезләнеп гамәл кыла. Гаепме бу? Юк, әлбәттә. Инде күпчелектән аерылып торган, кайберәүләрдә соклану, кемдер моңа битараф, кемдәдер курку уяткан мөселманча киенгән ханым туташлар да көндәлек күренешкә әйләнде. Дөнья тормышы ул бик актив бара. Һәм әйтик, кешенең йөрәге ул тынычсызлык эчендә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә менә Коръән Кәримдә: "Әллә бидикрилләһи татмаиннул кулуб", ягъни Аллаһ Тәгаләне зикр кылу да кешенең йөрәге тынычлык табар дип әйтелә. Шуңа күрә менә мин әйтер идем, шушы тынычлыкны табырга ул мәчеткә кеше килергә тиеш һәм беренче адымнарын ясарга кирәкледер, курыкмаска кирәкледер. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Арча районы Яңакнәр авылы мәдрәсәсе шәкертләре имтихан тапшыра. Укучылар белән бергә остазлары да имтихан тоталар төсле. Ир егетләрнең остазы Фатих хәзрәт Фазылҗанов тышкы кыяфәте белән тыныч күренсә дә, Надия абыстай Гарипованың йөзендә шатлык катнаш, дулкынлану аерым ачык сизелә. Түбән Камадан кайтып укыта башлауга шәкертләрем күп иде. 15 кеше көндез укыйлар, 6 кеше кич белән. Эшләүче хатын-кызлар, көндез күбрәк әбиләр. 70-75 яшьлекләр, алар арасында иң яше мен идем. Әлхәмдүлилләh, беләсезме, шушы авыл хатын-кызлары беренче елларда, сразу әйтәм, 5 авылдан килделәр. Алар берешәр, икешәр булып, әлхәмдүлилләh, укыта, менә нәкъ шушылай бүген безнең менә дини гыйлем мәҗлесе булды. Шушы мәҗлестәге кебек алар шаһадәтнамә алып, алар да укытучы булгач, шуңа күрә хәзер безнең авыллардан килүчеләр әзәйде, чөнки үзебезнең мөгаллимнәребез үзләренең авылларында бар. Надия абыстай Яңакнәр авылы кызы. Кияүгә чыгып Түбән Кама шәһәрендә 30 ел яшәгән, ветеринар табиб булып эшләгән, ире белән 2 кыз бала тәрбияләп үстергәннәр. Дини гыйлемне дә ул шунда алган. Димәк, шәхес булып туган җиреннән читтә чыныгкан. Шулай да гомере буена туган ягына кайту хыялы белән яшәгән. Гомер итәм дип яшәсәң дә, әти-әни хакы бар. Туган ил хакы бар, туган авыл хакы бар. Менә шушы хисләр мине авылга кайтарды. 2014 елда кайттык, әлхәмдүлилләh, гаиләбез белән. Һәм шул ук елны миңа шушы авылыбызда абыстайларыбыз миңа сыйныф җыеп бирделәр, хатын-кызларны. Сезнең, Надия абыстай, әйтер сүзегез бар дип. Әдресен әйткәндә, мин үземне ни абыстай дип санамыйм, ни белемле дип санамыйм. Мин күнеккән гыйлем алырга. Инде ул гыйлемне бирер вакыт җиткәнен абайламыйча да калдым. Рәхмәт ясын Кәүсәрия апайга, класс җыеп бирде, үзе беренчеләрдән булып кирип утырды да, танып утыралар. Мин 15 кеше утыра, нәрсә әйтергә белмим. Шуннан соң әйтәм, туктале, 6 ел укганымның әҗер савабын чыгарырга кирәк. Аллаһ тапшырып башладык. Мин бик риза. Шушы авыл халкыннан, хатын-кызларның шулай ихлас булып, шушы мәчеткә килүләренә, минем сүзләремне тыңлап утыруларына. Кешене кеше иткән сыйфатлар бар. Адәм баласы шул сыйфатларны үзендә туплап, үстереп, яшәешнең мәгънәсен табарга омтыла. Менә монда җыелган кешеләр дә үзләренең кем икәнлекләрен аңларга теләп, ислам динен маяк итеп алган. Шәкертләр арасында игътибарны яшь җегет җәлеп итте. Ул 11 яшендә үк әтисенә ияреп мәдрәсәгә укырга кергән булып чыкты. Әтимә кереп укып китте мине, кәнәпне хәзер биреп чыкты мине. Дип, куркмыйча матритканы биреп чыкты мине аларса. Мин исламның баганаларын белдем мине, ничек яшәргә икән, нәрсәдән котылырга икән, нәрсә эшләмәскә икән белдем инде. Вакытта инде менә Коръәннәр укырга өйрәндем инде, Коръәнне укып
tutular yakladım ince hayran şular ince. Bizning ustasımız Fatih Hazret. Ne ol ustasımız bizning o'zining yog'imligi bilan, kishilik yog'i bilan indi bizning bilan madrasaga kelishdi. Yere motor etib qo'shaloqlar bilan o'zini tortib aytira kerak indi. O'zining diniy yoqdan ninchiga ishlarga ko'p narsa o'zining amali bilan ko'rsatira tirisha indi. Shu bilan indi bizning o'zining yog'ini o'zining har vaqt o'zining yaxshilik kishiga yoqimli ham yaxshilik bilan bizga o'zining ixtiborini orttirdi. Biz tortilib turdik indi. Ondan örnek olarak taşıyabilir. Medresede bilim algan sayın bu turmuşun nesesini tuğanın nesesini yaşayan anlıyorsun yani. Artık kirekmen şeyler başılmaz gayret indi. Ki bu kirekmen artık kirekmen işler akşamın işe gidip özünün böyle simyanı alıp barı simyaga özünün böyle bağlarına özünün işe yardım ediyor özünün onların kaygıtı turunda gayret indi. İslam dini bu medresede indi İslam yüzü de indi bizden Türkiye tertiplikle iletindi. Indi şekilde yamanlıktan indi siginire koşa indi haram işlerden kitire koşa degen şekilde şu an göre indi oldu her bir nesnenin temin bilip yaşayla taybetire gerek. Bizning indi rayonumuz zor bulu sebepli indi mene meşitler sanı da şunun hatli köp bulgaç bizge indi her bir mugalime bilen ilimtede bulu üçün biz şu rayondagi meşitlerini zonalarga böldük. Hem indi bizning 13 zona Mine bu kenar zonasında bizim en zor zonalarının birisi. Bunda bizim 13 meşit var. Şu 13 meşitinin 12'sinde okullar var. Arşa, Tatarstanda en köp mahalleli muhtasibat. Birde 88 mahalle. Rayonun imam muhtasibi Amir Hazret Minnimul'un etüğünçe, Jeyge onların sanı 92 bulacak. Meşit karşındaki medreselerde 150 mugalim İslam dini negizlerini okuta. Аларда 1000 ярымга якын шәкерт сабак ала. 3 ел укыганнан соң аларның үзләренә укытырга хукук бирүче шәһадәтнамә бирелә. Бүгенге көндә без имтиханнарын тапшырып, инде укучылар шәһадәтнамәләр алдылар һәм без көнәргә килгән вакытында һәр вакыт шатланып, һәм дә инде шундый бер ышаныч белән киләбез, чөнки һәр вакыт алар үзләренең bilimli икәнлекләрен, ягъни шундый югары бер дәрәҗәдә күрсәтәләр, әлхәмдүлилләh. Һәм укыту эшләре булсын, мәчет эшчәнлеге булсын, бик күркәм, бик матур дәрәҗәдә бара, әлхәмдүлилләh. Һәм дә бу ел безнең ниятебез Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Абдулла Тукай исемендәге тәгълим мәркәзе төзетергә дигән ниятебез бар, иншалла, ул безнең Арча шәһәрендә булачак. Һәм бөтен әйбер менә Аллаһ Тәгалә әйтә бит Коръән Кәримдә сагыйды белә кул хәл яставилләзина я'ламуна валлазина ла я'ламун. Ягъни белгән белән белмәгән ул бер тигез булмас дип әйтелә. Бүген көндә районыбызда безнең 150 укытучы бар. Алар әлхәмдүлилләh гыйлем бирәләр. Әмма дә ләкин диге әйтик мәдрәсәдәге гыйлемне бар тик син мәдрәсәдәгене ала аласың. Шуңа күрә инде менә безнең ниятебез ул төпле бер уку җире барлыкка китереп, ягъни шундый бер мәркәз барлыкка китереп һәм алдагы көндә менә яшьләр булсын, өлкән яшьтәгеләр булсын, иң беренче чиратта инде безнең хәзрәтләребезне укыту булсын, шундыйрак бер укытырга ниятләребез бар. Моннан берничә ел элек без сезгә яңа Кенәр мәхәлләсен күрсәткән идек инде. Бирегә кабат кайтуыбыз юкка түгел. Монда дөньялыктан азат халык яши кебек тоелды безгә. Һәм аларның динебезне өйрәнүләрендә дә ниндидер гадилек бар. Без инде шундый вакытка туры килдек. 93 елны шу мәдрәсәгә килгәч, авыл елларының 92-93тә мәдрәсәләр торгызылып әчелгән вакыт. Һәм ул вакытта остазлар бәлкем гыйлеме белән, мәгълүмат белән алар бүгенге көндәге остазлардан, укытучылардан бәлкем әзрәк тә белгәннәрдер. Ләкин алар менә бу янып тору белән, шушы дин белән алар янып, аларның йөрәгендә ул дин дөрләп яна иде. Һәм алар якын тирәдәге кешеләрне шушы дингә мәхәббәт уята иде. Алар башка кешеләрне яндыра иде. Бүген бәлкем кайбер вакытта күбрәк белгән кешеләр очраган мөмкин остазлар, ләкин алар яндыра алмый. Үзенә мәхәббәт уята алмый. Менә без шундый вакытка туры килдек. Ул вакытта шәкертләр дә шундый иде. Чөнки ул вакытта дингә килүдә бер нинди файда да юк, әле дин юк, диннең нәрсә икәнен белмисең. Һәм анда килгән кешеләр динне эзләп килүчеләр, сусап килүчеләр. Менә шушы мөмкинлек ачылу белән алар
мәдрәсәгә юнәлгән кешеләр. Бүген инде кайбер вакытта теге карый, моны бетергәч нәрсә була, кая барам, тегеләй барам. Ул вакытта инде ул сусап килгән кешеләр иде, һәм алар икенче төрле иде. Укуда да, һәм ул вакыттагы остазлар да, әйткәнемчә, бәлкем гыйлем ягыннан, мәгълүмат ягыннан әзрәк белсәләр дә, ләкин алар менә шушы башка кешеләрне яндыра ала иде. 90-нчы еллар башындагы әлеге ихлас һәм кызу ялкын эшендә кайнаган кеше Ирек хәзрәт. Ул Исхак хәзрәт Лутфуллин оештырган исламны кабул итегән 1000 еллык исемендәге мәдрәсәдә укыган. Һәм шул шыр мөгаллимнәреннән өйрәнгәннәре хәзер аның шәхси сыйфатларына әверелгән. Юкса Ирек хәзрәт Галиев инде 30 ел яңа кенәр мәхәлләсе мәшәкатьләре белән яши алмас иде. Аны туган авылы мәхәлләсен янәдән төзегән кеше дисәк, бу бер дә күпертү булмаячак. Мәчеттә 5 вакыт намаз укылу, авылда дини гөрефләр башкарылуы биредә даими гадәти күренеш. Укытуга килгәндә, яңа кенәр мәчете каршындагы ислам дине нигезләре дәресләре күргәнегезчә тирә-як кешеләрен дә җәлеп итә. Мәдрәсәләрдә дә менә кайбер вакытта шәкертләр килә, ниндидер менә шул мәгълүмат алырга, информация. Әле аңлап бетерми, аның артында нәрсә бар, нәрсә таләп итә, нинди гыйлем, бигрәк тә Коръән укырга өйрәнәсе килә, кайдандыр күрә, кемнәндер Коръән укыган ошата. Коръән нәрсә ул аңлап бетерми. Безнең максат укытуда менә шушы килгән Коръәндә килгән гыйлемне аның йөрәгенә үткәрү. Ягъни гыйлем булырга мөмкин, безнең менә монда башта тукталып кала. Кайбер гыйлем бар, мәсәлән, бергә бергә кушабыз 2. Бу безгә бу башта компьютерда була торган гыйлем. Ә инде бу ахират гыйлеме, Аллаһтан килгән гыйлем, ул йөрәк белән кабул итә торган гыйлем. Шуңа күрә бу гыйлемне йөрәккә үткәрергә кирәк. Һәм монда остазның мөһим, остазның нинди булуы мөһим. Дини яшәешне мода дип бәяләүчеләр дә бар. Кайберәүләр аның таләпләрендә авырлык күрә, кемдер өлгерербез дип өметләнә. Исламны туры юл дип сайлаучылар исә кардәшләрен ашыгырга әйдәли. Аллаһ гомер озынлыгын бирсә, адәм баласы бәлки өлгерер дә. Әмма гыйбадәт тәмен тоеп, гыйлем тирәнлеген күреп калырга еллар җитмәскә мөмкин. Шулай да ислам буенча дингә көчләү юк. Шуңа күрә бу дөньяда яшәгәндә кеше үз ихтыярына куелган. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram aziz qardaşlarım. Mübarek olsun cuma günlerimiz. Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de ayta: "İnnel mauta tefirruna fe innehu mulaqikum. Summa turadduna ila alimil gaybi ve şehadeti fe unabbiukum bima kuntum ta'malun." Allah subhanahu ve taala ayta: Hakikatte siz kaşa turgan ölüm tizden kileşek dedi. Hem siz barıgızda kılgan gamellerigiz için haberdar bolaşaksız. Hem kıyamet gününde Allah Teala'ya kaytkaş şul gameller için cevap vereşeksiz dedi. Elbette her bir can iyesi, her bir bijek, her bir adam balası, her bir hayvan, jirde hem kökte bulgan her bir can iyesi de ölümünü tatıp qarayacak. Allah subhanahu ve taala bu turda aytdı: Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâiqatul maut. Her bir can iyesi ölümünü tatıp qarayacak dedi. Hakikatte ölüm, ol bizni her türlü günahlardan tuktata, ol bizge izgi gameller kılırga ündey. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Aksiru minez zikri hazimil lezzat." Lezzetlerden ayırışı zikrini her vakitte da istatı dedi. وَمَا هَازِمُ اللَّذَّاتِ يَا رَسُولَ اللّٰهِ Lezzetlerden ayırışı nerse oldu deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den soradılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "El-maut" dedi. Ölüm dedi.
Һәм шулай ук өстәп куйды: "Кафа бил маутил ваиза", вәгазчы буларак сезгә үлем җитәр диде. Ягъни безне вәгазләү өчен, акылыбызны урына куйыр өчен, күктән җиргә төшерер өчен үлемне искә төшерү җитәр. Әгәр дә без үлемне даими искә төшереп торсак, әлбәттә без күп кенә кирәкмәгән гамәлләрдән яраклашыр идек, фәсадлы гамәлләрдән яраклашыр идек, күпкә изгелеккә, хәйрлеккә омтылыр идек. Һәрберебез беләбез, бу дөньяда бербез дә мәңге калмый. Һәрберебезнең вакыты кашан булса да җитәчәк. Ләкин иң мөһиме, кем булып барачаксың син Аллаһ каршына? Нинди гамәлләр белән барачаксың? Иманлы барасыңмы син анда, яки имансыз китәсеңме? Я Раббым, һәрберебезгә дә шушы җир йөзеннән киткәндә, синең каршыңа барганда тулы иман белән кайтырга насыйп әйләсәң иде. Шушы дуганы һәр даим кылыгыз. Чөнки, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең иң зур байлыгы һәм бәхете ул бу дөньяда иманлы булып, ахирәткә иманлы күчү. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу турыда күп кенә хадисләрдә безгә хәбәр бирә. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ субхана ва тааля әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я айюһаллазина аману тақуллаһ. Эй иманлы бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз. Һәм дә вәлтанзур нафсум ма каддамат лигат. Һәм иртәгә нәрсә әзерләгәнегезне карагыз диде. Ягъни үлемгә нәрсә әзерләдегез? Аллаһ каршына нәрсә белән барачаксыз? Без инде кызганычка каршы бүгенге көндә дөньяны куабыз, һәм көтмәгәндә генә безгә үлем дә килеп җитә. Менә үлем килеп җиткәч, нәрсә белән кайтабыз? Нәрсәне күрсәтәбез без Аллаһ Тәгаләгә? Нәрсә белән киләбез? Нинди изгелекләребез бар? Нәрсә әзерләдек? Кыямәт көненә нәрсә әзерләдек? Бу бик зур сорау, җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вала тамутунна илля ва антум муслимун." Үлгәндә мөселман булып үлегез диде. Үлгәндә изге гамәлләр белән килегез диде. Намазлар белән, закатлар белән, хәерле садакалар белән килегез диде. Вакыт бик тиз бара дидек. Шушы кыска гына тормыш безнең мәңгелекне күрсәтәчәк. Әгәр дә шушы кыска тормышта без изгелектә, хәерлелектә үткәргән булсак, иманлы булган килеш намазлар белән гамәл кылган булсак, әлбәттә безнең мәңгелегебездә Аллаһның рәхмәтендә булыр, җәннәтендә булыр. Әгәр дә шушы кыска гына тормышта инде без бүгенге көндә ничә ел яшибез? 60, бәлки максималь рәвештә 70, бәлки 80 булыр. Ләкин ул бик кыска вакыт. Менә шушы кыска вакытта, әгәр дә без үзебезнең җир йөзендә җәннәтебезне төземәсәк, кайчан без аны төзербез? Хакыйкатьтә бу җир йөзе ул гамәл урыны. Ахирәттә анда җәза урыны. Анда гамәл кылып булмый. Анда баргач инде 2 рәкъгат намаз укысак иде дип уйларбыз. Ләкин анда мөмкинчелек бездә булмаячак. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля хәтта кешегә генә түгел, бөтен җан иясе турында әйтә. Һәр бер җан иясе үлемне татып карар диде. Хәтта фәрештәләр үлемне татып караячак. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. فإذا نفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Инде сурга иргәч, күкләрдә һәм җирләрдә һәр җан иясе хәлак булачак диде. Тик Аллаһ Тәгалә теләгән затлар гына. Аллаһ Тәгалә теләгән кешеләр генә, затлар гына калыр диде. Галимнәрнең әйтүенчә, калачак бийек 4 фәрештә. Ул Җибраил,
ул Микаил, ул Газраил һәм Исрафил. Ләкин аларның да сәгатьләре җитәчәк. Аллаһ Тәгалә әмер кылачак Газраилгә Җабраилнең җанын алырга, Микаилнең һәм Исрафилнең җанын алырга. Ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә Газраилгә әйтер: "Мут я мәләкәл маут, эй үлем фәрештәсе, хәзер син инде үл" дип. Һәм җир йөзендә бер кеше калмас. Бер җан иясе дә калмас. Һәм Аллаһ Тәгалә җир йөзенә карар һәм әйтер: "Эй кешеләр, эй хайваннар, эй падишаһлар, эй җир әһелләре, каясыз? Кемгә бүген бөтен мөлкәт тиеш? Власть кемгә тиеш?" Шунда әйтерләр, бер җан иясе дә җавап бирә алмый. Чөнки барысы да үлгән була. Шунда Аллаһ Тәгалә үзе җавап бирә: "Лиллаһи вахидил каххар." Аллаһ Тәгаләгә генә бүген бөтен падишаһлык, мөлк, власть тиештер дип. Шуңа күрә шушы көнгә әзерләнсәк иде, изгелекләребезне арттырсак иде, һәм дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешсәк иде. Инде Аллаһ Тәгалә шушы вагазлар белән вагазланып, күңелләребезне паклап, изгелекләр кылып, Аллаһ каршына тулы иман белән кайтырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.